Алай булса, Аллаға шөкер, бүгінгі җыелышыбызның шушы алып барышын татар телендә алып барырбыз. Сезнең белән терлесе белән, төрле кешеләр белән, төрле җирләрдә шушы Рамазан шәриф айларында чыгышырга туры килде. Һәм инде менә Аллаһның рәхмәте белән дә шушы Рамазан шәриф айыбызның булган соңгы Рамазан уразасында, шушы урыннарда, шушы җирләрдә без инде теге штаб татар дип әйтәбез, шушы урыннарда җыелырга да насип булды. Һәм дә әйтәсе килә, шушы җыелырга сәбәпче булган кешеләрнең кемнәр сәбәп кылып, үзләренең малларын түгеп, үзләренең акчаларын шушына җыелып, бүген инде урада тотучылар авызларын ачсыннар, ризыклансыннар, Аллаһны зикр тәсбих кылсыннар дип тырышкан кешеләргә рәхмәт әйтәсе килә. Чөнки әлбәттә шушы менә кичә дә сөйләдек, бүген дә әйтеп китәсем килә, Рамазан шәриф айының уразасын ачтырам дип ифтар мәҗлисенә караганда да зуррак, кыйммәтлерәк, әҗер-саваплырак мәҗлис таба алмассың. Бу елны да инде шушы уразабыз тәмамланды дисәк тә була. Иртәгә иншалла Аллаһның рәхмәте белән гаит намазы. Гаиткә җыелабыз, шушы бәйрәм буларак шатлыгыбызны уртаклашып, бергә бердәм шушы инде Мәскәү шәһәрендәге булган урыннарда җыелып, кайда намаз укырга мөмкинчелек рөхсәт ителә, бергәләп меңләгән кешеләр Аллаһны зикр тәсбих кылып, Аллаһу әкбәр, Аллаһ биек диеп, шөкренә буларак гаит намазы укылачак. Һәм дә инде шушы бу елдагы Рамазан шәриф айының уразасын күтәрә алдык, үти алдык, уразаларыбызны тоттык, Аллаһа шөкер диеп кыла торган шушы безнең җыелышларыбыз була иншалла. Бу ел дәвамында ел сайын шушындый җыелышлар дәвам итә. Ләкин иң зур максатның шушы ифтар мәҗлисләренең бердәмләшү, бердәм булу, бергә җыела алу, алар да инде безнең иманнарыбызны ныклы кыла торган, бер-беребезгә вагаз сөйләп, бер-беребезне чакырып, бер-беребезне харам эшләрдән тыелырга юллар күрсәтә торган шушыныга юнәлтелгән җыелышлар. Һәм Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямның да беләсез, шушы Мәккә җирләрендә, Мәдинә җирләрендә дингә чакырылган вакытта иң беренче кешене мөселманнарны иманга килсеннәр өчен тырышты. Иң беренче булды шушы Мәккәдә мөселманнар иман белән ныклансыннар. Алар Аллаһның барлыгына, берлегенә инансыннар, ышансыннар. Ахирет тормышына, кыямәт көненә булачак икәнлегенә иманга килсеннәр дип тырышты. Ягъни нинди сүз? Ла илаха илляллаһ Мухаммадур Расулуллаһ. Аллаһтан башка илаһ юк. Тик Аллаһка гына гыйбадәт кыла торган бүтән ботлар, бүтән затлар, кемгәдер бүтән ниндидер илаһка гыйбадәт кылу, гамәл кылу, анардан сорау һич булмас. Шушы җиргә, шушы юлга Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям өндәде. Ул да инде алдагы булган пәйгамбәрләрнең юлын дәвам итүче булды. Дөньяга Аллаһ Тәгалә пәйгамбәрләрне бер шушындый вазифа белән генә җибәрде, бәндәләрне, халыкны туры юлга күндерү. Халык Аллаһтан башка илаһкә гыйбадәт тә кылмасын, бүтәндән сорамасын да, тик кылган вакытта, сәҗдә кылган вакытта Аллаһка гына сәҗдә кылсын. Сораган вакытта Аллаһтан гына сорасын. Тәүбәгә килгән вакытта Аллаһка гына тәүбәгә килсен. Чөнки бирәм дисә Аллаһ бирә, алам дисә Аллаһ ала, күңелгә салам дисә Аллаһ күңелгә сала. Ләкин инде менә шушы юлын табып сорый белергә дә кирәк. Шуңа күрә дә инде хөрмәтле яшьләр, менә шушы җирләрдә, шушы урыннарда елдан ел Рамазан шәриф айларында, Курбан айларында җыелып вагаз сөйләү, шушы ахирет турында эндәү, искә төшерү, очрашулар дәвам итә.
Һәм аның инде төп максаты җәмәгать безнең күңелләребез, калепләребез ачылып Аллаһны сөю, Аллаһны ярату. Чөнки шушы дөньяда яшәгән вакытта безнең тормышларыбыз әкрен генә ага, әкрен генә без олылаябыз, үзебездән соң балалар калдырабыз, үзебездән соң тыкым калдырабыз. Аллаһ субхана ва тааля тормышны шулай киләгән. Дөньяда көчле кешеләр дә күп яшәде, бай кешеләр дә күп яшәде, озын гомерле булучылар да күп яшәде, ләкин инде барыбер бу дөнья бер вакыт һәрберебезгә тәмамлаячак, бетәчәк. Менә шуның өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям дөньябыз тигез барсын, дөрес барсын. Яшьлек шушы яшь үсмерләр үскән вакытта төрле гафләттә, төрле нәфрәттә үсмәсеннәр өчен, дөрес иттереп гамәл гыйбадәтләрен кылып, яшьтән үк матур гаиләләр корып, дөрес иттереп балалар тәрбияләсеннәр өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям яшьлекләргә күбрәк сөйләргә тырышты, аңлатырга тырышты. Чөнки үзегез беләсез, гомер тиз үтә, гомер тиз ага. Менә инде Аллаһ субхана ва тааля да безнең биргән шушы гомерләребезне бушка, зарарга үткәрмәскә Аллаһ Тәгалә насип әйләсен иде. Һәм инде шушыңа күрә дә менә безнең Рамазан шәриф айларыбызда шушы җирләрдән дә төрле хәзрәтләр, төрле вагазлар сөйләде. Күбрәк инде Рамазан шәриф ае турында аңлатты. Күбрәк ураза турында сөйләргә тырышты. Безнең дә инде шушыңа күрә шушы менә Рамазан шәриф айыбызның соңгы көне булса да, димәк, моның белән инде теге гомеребез тәмамланды дигән сүз түгел бит ул. Гомеребез дәвам итә. Рамазан шәриф айы бетү белән бу да безгә зур вагаз, насихат булырга тиеш. Киләсе Рамазан шәриф айын каршы алу гына түгел, киләсе гомеребез, тормышыбыз да, менә ничек без Рамазанда үзебезнең тормышыбызны төзәтергә тырыштык, шулай дәвам итү кирәк. Менә ничек без үзебезнең нәфесләребезне, үзебезнең күңелләребезне, фикерләребезне төзәтергә тырыштык, чөнки Рамазан шәриф аенда җиңелрәк. Аллаһ Тәгалә ярдәм бирә. Үзегез дә без аны сизәбез. Шушы Рамазан аенда гамәл кылырга да җиңелрәк, сәҗдә кылырга да җиңелрәк, уразаны тотырга җиңелрәк. Чөнки нәфес басыла, нәфес тыела, чөнки син ураза. Менә шушыңа күрә кичәге сөйләгән сүзләрнең берсе, әгәр дә син намаз укымыйсың икән әле, ураза тот, уразаңны тот. Шушы фаразыңны үтә. Аллаһ Тәгалә каршындагы булган бурычың, ураза бурычың булмасын. Намазга да әкрен генә басырга сәбәпче булыр. Әкрен генә син сәҗдәгә иелергә, рукугка иелергә сиңа мөмкинчелек Аллаһ Тәгалә бирер. Һәм калган тормышың да инде синең җайланыр. Аллаһ Тәгалә сиңа юлларын күрсәтер. Шушы серләрен ачыр. Менә шушыңа күрә дә инде бердәм ифтар кылу, бердәм җыелу ул бик мөһим. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям инде бергәләп мәчеттә намаз укуның әҗр савабын, бергәләп җыелып зикр итүнең, бергәләп ифтар кылуның монда инде бик күп әҗр савап икәнлеген аңлата иде. Шуңа күрә дә инде Аллаһка шөкер менә без Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямның артыннан баручы өммәт Аллаһ Тәгалә безгә шушы дөньяда аның сөннәтен үтәргә насип әйләде. Шуңа күрә дә инде безнең шушы Болгар җирләрендә ислам динен кабул итүче әби бабаларыбызның чиста, пак динне һич мәҗбүрләүсез шушы динне саклап килделәр, безгә дә ул динне тапшырдылар. Шушы динне инде безгә дә алып барырга Аллаһ Тәгалә насип әйләсен. Һәм әз генә рөхсәт итсәгез, урыс теленә дә күчим инде, бераз бәлки арада аңламаучы кешеләр бардыр. Уважаемые братья и сестры,
хочу поблагодарить вас за то, что позвали на сегодняшнее мероприятие, на сегодняшнее собрание, маджлис. Мы именуем, почему мы говорим маджлис, так как это с арабского языка то место, куда люди собираются и вместе сидят, называется маджлис. Во времена пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, и последующие времена маджлисом называли различные мероприятия, связанные с религиозной деятельностью, будь то уроки Корана, уроки хадисоведения, уроки фикха. Люди обучались, как правильно читать намаз, как правильно держать уразу, пост и тому подобные различные религиозные науки. Это все называлось маджлис, где люди вместе собирались и небольшой кучкой вместе обучались своей религии. И на сегодняшний день у нас есть такая уникальная возможность вместе собраться. На сегодняшний день это вот в этом месте, где ежегодно, не только во время ифтаров, поста, месяца Рамадан, но и в течение года, во время Курбана, во время других религиозных каких-то собраний, мы можем поговорить о религии, рассказать о вечности, рассказать о набожности, о нашей искренности, для того, чтобы в будущем мы стали еще сплоченнее. В будущем мы начали еще качественнее молиться, качественнее поклоняться, и чтобы мы могли последующие Рамаданы, когда будем встречать, проводить все дни ифтара. Ведь на самом деле в завете пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, если мы посмотрим на его изречение, то, что мы не найдем более вознаграждаемого собрания, чем ифтар, чем собрание, приуроченное к ифтару месяца Рамадан. Так как пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, что говорит? Тот человек, который накормит постящегося, который напоит, накормит постящегося ради довольства Всевышнего Аллаха, получит такое же вознаграждение, как и тот человек, который постился в этот день ради довольства Всевышнего. И вот только представьте, на сегодняшний день те люди, которые собрались, чтобы провести этот ифтар маджлис, возможно, кто-то даже не знает об этом. Просто ему нравится радовать людей, радовать мусульман. И человек, который приложил свои усилия, выделил средства на то, чтобы провести этот ифтар, завершающий в этом году. И мы не найдем в этом году другого месяца Рамадан. Как сказано в Коране, это считанные дни, вот они пролетели, вот они прошли эти дни месяца Рамадан, и мы сегодня провожаем этот пост, провожаем этот месяц. И хвала Всевышнему Аллаху, все, кто участвует в этом процессе, все, кто выделили свои средства, получают вознаграждение от Всевышнего Аллаха. А какое вознаграждение ожидает того, кто кормил постящегося? Как постился сам. А какое вознаграждение от Всевышнего Аллаха ожидает того человека, который продержал пост в месяц Рамадан? Именно пост месяца Рамадан. 70 лет пути. Никто не знает. Секрет. Никто не знает. В том-то и дело то, что Всевышний Аллах спрятал. Всевышний Аллах спрятал награду за пост месяца Рамадан. Подобно тому, как спрятал ночь Лейлятуль Кадр. А ночи Лейлятуль Кадр Всевышний Аллах сообщил то, что она заменяет больше даже 1000 месяцев, что приблизительно 83 года жизни. Если человек поймает эту ночь Лейлятуль Кадр, которая спрятана в последних 10 ночах месяца Рамадан, говорит пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, то, что если он поймал эту ночь, то простятся, во-первых, все его грехи. Во-вторых, Всевышний Аллах даст все, что угодно он просил в эту ночь. То есть это 100% принятая дуа. Но Всевышний Аллах спрятал для того, чтобы человек не был в беспечности все остальное время. И когда человек приспосабливается к этому, он учит свое тело, учит свою душу, учит свои мысли правильно мыслить, правильно действовать в течение всего месяца, то вот этой энергии ему хватает на целый год до следующего Рамадана. Не грешить. Либо выполнять приказы Всевышнего Аллаха в той степени,
сколько хочет этого Всевышний Аллах. Ведь мы знаем то, что для этого мира мы родились только для поклонения. Всевышний Аллах что сказал? Сотворил людей и джиннов только для поклонения. И Всевышний смотрит на каждого из нас, кто более искренен в своих словах. Ведь каждый из нас, оказывается, дал обещание. Наши души, когда Всевышний Аллах сотворил души всех людей, мы дали обещание Творцу. То, что мы будем достойным образом жить в этом мире, достойным образом поклоняться и отдавать благодарность Всевышнему Аллаху в виде поклонения в этом мире. Но когда душа родилась, когда человек растет, и душа обманывается, ведь в этом мире очень много красот, которые обманывают наши души. Дунья, она очень красива. Она расстилается перед людьми, не только перед верующим, но перед всеми людьми. И люди устремляются для того, чтобы приобрести временное наслаждение. И вот среди всего этого Всевышний Аллах дал нам разум и право выбора, чтобы человек сам мог своими мыслями, своими суждениями прийти к выбору истины. Как сделал это пророк Ибрахим в свое время. Пророк Ибрахим, который жил в мире в то время, где было распространено язычество, идолопоклонничество, когда люди поклонялись иным божествам, и пророк Ибрахим с детства, он искал Бога. Он искал Бога таким образом, то, что даже обращался и к солнцу, и к луне, и к звездам. В молодом возрасте, когда люди поклонялись идолам, он пришел к истине, понял, осознал то, что в этом мире ни одно созданное творение не может быть достойно носить имя Бога. И пришел к тому, то, что нету Бога, кроме Аллаха. То, что достоин для поклонения только Творец, только Создатель, которого в этом мире невозможно увидеть. В этом мире невозможно его потрогать, невозможно его поставить перед собой, чтобы ему помолиться. Ведь Творец, Создатель, Аллах, Субханаху ва Тааля, Он Творец всего в этом мире, как наших душ, как наших тел и все, что находится в этом мире. Поэтому хвала Всевышнему Аллаху, то, что мы являемся последователями пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. То, что Всевышний Аллах дал нам возможность быть верующими. И эта возможность не была дана родному дяде пророка, саллаллаху алейхи вассалям, Абу Талибу. Представляете, вот насколько вот человек, который всю жизнь заботился о пророке, который в будущем придет как посланник для всего человечества, для мира людей и джиннов, имя которого упоминается на небесах, которому было дано чудо Ми'раджа, путешествия, ночного путешествия за небесами, который встречался с ангелами и посланниками, которые ждут своего часа на небесах, он не смог ничего сделать против внушения Абу Джахля, который стоял у изголовья своего дяди Абу Талиба и говорил: не надо принимать эту религию, ислам, не надо отрекаться от религии своих предков, который не смог принять веру, религию, ислам перед тем, как уйти с этого мира. Ведь пророк, саллаллаху алейхи вассалям, стоял у его изголовья и повторял эти заветные слова: «Скажи, я свидетельствую то, что нет Бога, кроме Аллаха». Скажи эти слова. Скажи то, что нет Бога, кроме Аллаха, и я, возможно, смогу заступиться за тебя в судный день перед Творцом, говорил он. Скажи просто эти слова, скажи ля иляха илляллах. Ведь мы знаем то, что пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, что сказал, чьи слова будут в конечном итоге ухода с этого мира, когда на последнем выдохе сможет сказать ля иляха илляллах, Мухаммаду Расулуллах,
то пребывание этого верующего будет навечно в раю. Но вот как он зайдет уже в рай, от этого будет способствовать много факторов уже в судный день. Либо Всевышний Аллах простит его грехи, либо прощением уже будет огонь. Не дай Всевышний Аллах. Чтобы пройти это испытание, чтобы очиститься от грехов. И так легко в этом мире все это осознать, просто поднять руки и попросить у Всевышнего Аллаха прощения. Ведь этот месяц Рамадан именно дан нам для этого, чтобы осознать, чтобы всецело понять, как это тяжело заработать прощение на самом деле. Вот ты днем постишься, а ночами выстаиваешь ночную молитву. Молитву таравих, дополнительную молитву. Каешься в своих грехах, в своих прегрешениях, в своих ошибках. Ведь пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, что сказал? В судный день человек не сможет сдвинуться с места, пока не отчитается перед своим Создателем на 4 вопроса. И среди этих вопросов один вопрос: как ты провел свою молодость? Вот представляете? Всевышний отдельно спросит, оказывается, всех нас: как ты провел свою молодость, на что ты потратил свою молодость. Ведь молодое состояние — это именно то время, когда перед тобой открыты абсолютно все двери. Абсолютно все двери как благого, так и греховного. Для тебя абсолютно все открыто. Тебе абсолютно никто ничего не скажет, никто тебя не будет ущемлять, потому что ты уже вырос, ты ответственен за свои дела, за свои деяния, за свои поступки. То есть ты сам выбираешь, как прожить свою дальнейшую жизнь. И на самом деле, знаете, есть такая фраза, возможно, вы ее слышали: самые долгие слова — это слова мамы. Вот говорит, тебе мама говорит в 15 лет, а доходят они тебе только в 40. Вот, к сожалению, когда ты уже сам становишься родителем, когда ты уже осознаешь многие процессы и моменты мироздания, то, что в то время, в молодости, когда ты был юношей, когда ты был очень молодым, и ты не понимал, почему тебя заставляют твои родители делать то, что ты не хочешь делать в это время. И только потом ты это осознаешь, понимаешь, оказывается, мама была права. Оказывается, она переживала за тебя точно так же, как ты сейчас переживаешь за своего ребенка. Переживаешь за его здоровье, за его будущую жизнь, за его детей, за его семью, за его дом. А самое главное, за его вечность. Ведь мы, верующие мусульмане, еще переживаем не только за этот мир, но и за вечный мир. И вот представьте себе такую ситуацию, когда человек, оказывается, будет проходить мир барзах, мир махшар, воскрешение, когда человек будет проходить мост сират, и все это в вечном мире, когда пройдет, когда встанет напротив райских врат, тем, которым разрешено зайти в рай, только в этот момент он вспомнит о своей семье. То есть до того, как встать перед вратами рая, каждый человек будет переживать только за себя, оказывается. Не за своего мужа, не за своих родителей, не за свою жену, не за своих детей. Не сможет переживать в судный день. И вот в этом мире поэтому есть огромная возможность все успеть. Ведь на самом деле, когда ты живешь правильно, когда ты взрослеешь правильно, когда ты правильным образом выстраиваешь свои даже элементарные будущие отношения со своей женой и со своим мужем, чтобы правильно с никахом уже на начальном этапе создать семейную жизнь, то и в судный день будет мало сожалений. Ведь то руководство, которое оставил пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, это книгу Коран, это его сунна,
это все уже написано. Это руководство уже показано, как правильно надо жить, как правильно надо относиться, как правильно нужно готовиться к вечной жизни. И хвала Всевышнему Аллаху, то, что на сегодняшний день мы пребываем и живем в такое время, когда у нас все в доступе, когда все открыто, когда абсолютно мы можем спокойно, вот даже любая сестра может спокойно выйти в платке на улицу, любой брат может постелить молитвенный коврик, даже вот на остановке, пожалуйста, мы можем постелить и почитать намаз. Мы можем спокойно держать пост, мы можем спокойно молиться, мы можем спокойно держать свою веру, свою религию. Не в этом ли благо, которое даровал нам Всевышний Аллах в этом мире? И мы пребываем, именно мы, та умма пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, на сегодняшний день от многих нас будет зависеть будущее распространение религии. Ведь религия на самом деле она распространяется не только в мечетях, не только посредством имамов, хазратов, а посредством уммы пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Ведь вы сами знаете, да, как вот вы, допустим, собираетесь элементарно на ифтары, где-то в кафе, у кого-то дома, и элементарно ваша жизнь, она показывает, какие мусульмане на самом деле, как целое тело, они живут вместе, они помогают друг другу. Ведь на сегодняшний день ислам пытается очернить, ислам пытается показать то, что это враждующие религии через различные секты, через различные какие-то ответвления, через какие-то вырезки пытается показать то, что ислам это религия тяжелая на самом деле. Ислам самая легкая, самая добрая религия на свете. И она на самом деле очень легка для того человека, у которого открыта душа, открытое сердце, чтобы Всевышний Аллах даровал ему или ей эту правильную веру, правильную религию. Поэтому хвала Всевышнему Аллаху, то, что на сегодняшний день у нас очень много религиозных деятелей, за которыми можно следовать. И вот я вас тоже многих видел и на таравих намазах, и к нам вчера вот приходили в муфтият, московского муфтията, для того, чтобы провести ифтар. И давно мы вместе сотрудничаем. Приходите к нам, мы приходим к вам сюда. И вы приходите к нам в муфтият, чтобы провести ифтары или другие религиозные мероприятия. И хвала Всевышнему Аллаху, на сегодняшний день через подобные мероприятия, через подобные собрания у нас религия двигается вперед. Аллах Та'аляга шушы дунья ширкинең бер канаты хәтлек кыйммәтле булса иде, дөньяда аңа иманга килмәгән бәндәгә бер йотым суда бирмәс иде ди. Менә уйлап карагыз, бу дөнья шушы хәтлек алдакчы дөнья икән ул. Әлбәттә, бу дөньяда без яшәгән вакытта үзебезнең мәңге яшәгән кебек хис итәбез. Мәңге исән булган кебек хис итәбез. Мәңге бай яшәгән кебек хис итәбез. Ләкин иртәгә нәрсә киләчәк икәнлеген белмисең. Бер бай кеше хәзрәт янына килә. Хәзрәт ди, менә минем байлыгым ди, күп инде ди. Нәрсә теләсәм, шуны ашый алам. Нәрсә теләсәм, шуны сатып ала алам. Нәрсә теләсәм, шунда кая теләсәм, шунда бара алам ди. Акчам бик күп ди. Менә миңа бер вагаз насихат кирәк ди. Күңелемне тынычландыра торган бер вагаз кирәк ди. Күпме вагаз тыңладым инде, күпме нәрсә ишеттем ди, күңелне тынычландырып булмый бит ди. Бу хәзрәт әйтә, сиңа инде Кур'ан аятлары файда бирмәгәч, хадисләр файда бирмәгәч, инде мин тагын нинди сиңа өстенрәк тагын вагаз каян таба алам инде, каян сөйли алам дип. Ләкин ди, менә мин сиңа бер шундый угыт насихат бирә алам ди. Күз алдыңа китер, син ди пустыняда, пустыня татарча ничек була? Шүл. Син ди шүлдә ди. Һәм син ди, менә көчсез калдың, хәлсез калдың, кояш астында хәлең бетте.
Менә үлергә вакытың терәлде ди. Һәм бу вакытта бер кеше килеп чыкты да сиңа әйтте ди, менә бер стакан су, менә шушы суны сиңа бирәм, миннән сатып алсаң, әгәр дә үзеңнең тормышыңдагы булган байлыгың миңа бирәсеңме ди. Менә кара, син бай ди, ләкин шулда син бу байлыгың файда китерми, син су эчәсең килә. Су эчмәсәң, син бу дөньядан китәсең. Син сатып алыр идеңме шушы бөтен байлыгыңа ди, шушы суны ди. Бу бай кеше әйтә, әлбәттә хәзрәт, миңа ул дөньядан китсәм байлыгым нигә кирәк ул ди. Шуңа күрә ди, бел ди, синең байлыгың бер йотым суга да тормый ди. Бел ди, бер йотым суга да байлыгың тормый ди. Шуңа күрә тәкәбберләнмә ди. Синдәге булган әйбер ул вакытлыча гына ди. Син вакытлыча гына кулланасың тормышың белән, байлыгың белән, гомерең белән, киемнәрең белән, әйберләрең белән. Шуңа күрә синең байлыгың бер йотым суга да тормый ул ди. Менә шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләр, әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәгалә безләрне мусульман буларак бу дөньяда яратты. Аллаһка шөкер, менә уйлап карасаң, карагыз, менә кырыйдан күпме машиналар үтеп китә хәзер, күпме кеше, хәтта менә бу бинада да, бу йортта, бу өйдә күпме кеше яши. Ләкин Аллаһ Тәгалә сезгә, безгә насыйп итте шушында килергә, шушы сүзләрне тыңларга, шушы ифтар мәҗлесенә катнашырга. Аллаһ Тәгалә сәбәп кылып дуслар аркасында, танышлар аркасында күңелгә хидаят бирә. Бу хидаят нәрсәгә кирәк икән ул? Менә кыямәт көнендә хәтта пәйгамбәрләр үзләренең әти-әниләре өчен дә шафаат кыла алмаслар, әгәр дә бу дөньядан әти-әниләре имансыз киткән булса. Аллаһ сакласын. Шуңа күрә иң мөһиме мусульман булу, мусульман булып яши алу. Бу да Аллаһның зур бүләге. Һәм әлбәттә без төрлечә, төрле рәвештә, төрле хәрәкәттә бу дөньяда яшибез. Кемнеңдер хәле өстенрәк, кемгәдер Аллаһ Тәгалә байлыкны күбрәк биргән, кемгәдер Аллаһ Тәгалә дәрәҗәне күбрәк биргән, кемгәдер исәнлекне күбрәк биргән, кемгәдер балалар күбрәк биргән. Менә шушы дөнья малы һәм балалар кырыенда синең гомерең үтә инде. Балаларыңа тәрбияләргә, йортыңа ризык алып кайтырга, иртәгәсе көнне уйлап, син үзеңнең гомереңне көтәргә тырышасың, эшлисең, укыйсың. Беренче укыйсың, аннарысын эшлисең һәм үзеңнең дөньяңны алып барырга тырышасың. Ләкин инде иң максат ул нәрсә, без мусульман буларак аңлыйбыз, ул да инде ахирет тормышы. Менә шуңа күрә дә инде шушы ифтар мәҗлесләре, шушы җыелышлар, шушы дини җыелышлар безне әз генә нәфесләребезне туктатырга ярдәм итә. Үзебезнең тормышыбызны бизәргә, ислам дине бизәге белән бизәкләргә ярдәм итә. Менә бер вакытта бер авылда бик укымышлы бер хатын яши. Аны абыстай дип йөртәләр. Бик хөрмәт итәләр инде аны. Һәм ул һәр вакыт матур угыт вагаз насихатлар сөйли икән. Халык аңа сорау белән килә, сораулар бирә. Аны инде теге бер изге хатын кебегрәк шушылай хис итеп, ул бик Аллаһ юлында тырышлык алып бара торган бер хатын, ханум була. Һәм көннең бер көнендә ул урамга чыга да, урамга чыгып нәрсәдер шушылай изли. Хәзер бер кеше килә дә, апа, сез нәрсә югалттыгыз дип әйтә. Энә югалттым, энем ди. Энә югалттым ди. Моны бит хөрмәт итәләр авылда. Бу беләләр, бөтенесе бу шундый хөрмәтле бер апа кеше, ылык, дәрәҗәле, белемле. Әйдәгез, энәгезне эзлибез дип, эзләргә тотыналар. Икенчесе килә, өченчесе килә, шулай халык, авыл шушылай әкрен генә урамга чыгып күреп, урамда энә эзләргә тотыналар. Бөтен халык энә эзләп йөри. Һәм апа, сез кая югалттыгыз соң энәгезне? Безгә әйтсәгез, тизрәк табыр идек ди. Балаларым, иемдә энәмне югалттым ди. Хәзер халык аптырый. Бу әллә инде акылдан язды инде диләр. Сен иеңдә югалткач, нигә сен урамда эзлисең дип, моңа
шулай бераз авыр сүзләр әйтергә тотыналар. Ә инде шулай кояш баткан вакытрак була, һәм ул әйтә: "Балаларым ди, беләсезме, кояш батырга тотынды да ди. Йортымда, өемдә нур ут әзрәк ди, урамда яктырак ди. Шушан күрә урамда эзләргә тотындым ди." Һәм арада берсе әйтә: "Гафу итегез, конечно, но сез акыллымы? Рак шундыракмы инде шулай сорау бирә." Хәзер бу апа әйтә, бу абыстай әйтә: "Менә беләсезме ди, бәлки ди мин закламый ди дөньядан китермен ди. Бу сезгә бер соңгы вагазым иде сезгә ди. Менә бу сезнең тормышыгыз ди. Сез йортыгызда югалтып, урамда эзләгән кебек кыланасыз бит ди. Ахиратны кайгыртмыйча, дөньяны гына алып барасыз бит ди. Ә хакыйки табу ул ахирәттә ди." Менә шуңа күрә, беләсезме, шушы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның хадисендә килә, Пәйгамбәрбез әйтә: "Аллаһ Тәгалә бик сөенә икән, кайчан аның кыллары тәүбә юлына баса." Шушындый шатлык белән, ягъни мөрәҗәгать итә, мисал китерә, кайчан кеше чүлдә, мәсәлән, үзенең диясен югалтып, үзенең ризыгын, эчемлеген югалтып, үләргә вакыты терелгән вакытта үзенең диясен дә, эчемлеген дә, ашамлыгын, киемнәрен тапып, шатлыгыннан Аллаһ Тәгаләгә әйтеп җибәрә: "Я Рабби, син минем кылым, мин синең Раббың." Ягъни үз сүзләрне алыштыра. Шушы хәтлек теге аның хисләнә, хәтта сөенә, исән калдым дип сүзләрне алыштыра. Менә шушы шатлык ди, менә Аллаһ Тәгалә шушылай кеше, адәм баласы тапкан вакытта шушындый шатлык белән ди Аллаһ Тәгалә шатланыр ди. Ягъни димәк, Аллаһ Тәгалә риза булыр ди. Шушы бәндә белән кем тәүбә юлына баса, кем Аллаһ Тәгаләне танырга тотына, кем үзенең шушы дөньяның авыр, харам тормышын ташлап, тезәлү юлына басып тәүбәгә килгән вакытта Аллаһ Тәгалә риза булыр икән шушы бәндәсе белән. Һәм көтеп тора ул. Аллаһ Тәгалә көтеп тора икән. Кемне гафу итәргә, кемне ярлыкарга, кемнең гынахларын сертергә. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да үзенең хатына Айша радиллаһу анха әйтте: "Әгәр дә Кадер кичәсен эзләргә тотынган вакытта Кадер кичәсе икәнлеген аңласаң, Аллаһумма иннека афун кәримун, тухиббул афа фаъфу анни" дигән дуаны кыл дип аңа тәкъдим итте. Тәүбә кылу юлы. Бер әйбер сорау ул гафу сорау. Чөнки Аллаһ Тәгалә әгәр дә синең гынахларыңны гафу итсә, димәк синнән разый да булыр. Чөнки җәннәткә кергән вакытта җәннәт сакчылары, фәрештәләр калбкә карарлар икән, синең йөрәгеңә карарлар. Менә шушы йөрәктә гынах булмаска тиеш. Менә шушы йөрәктә гынах чиста, гынахтан пакланган булса, ул вакытта кирергә рөхсәт итерләр икән. Ә йөрәкне чистата торган юл ул яки бу дөнья тәүбә юлы, Аллаһ Тәгаләнең гафуы, гафу итә алса Аллаһ Тәгалә гына гафу итер. Яки икенче юл, ул да инде кыямәттә авыр юл, газап юлы, Аллаһ сакласын. Шуңа күрә аны ахирәткә калдырырга ярамый. Бу дөньяга тәүбәләнеп, бу дөньяда Аллаһтан гафу сорап, менә үзе инде шушы ураза тотуың, шушыны аңлата да инде. Син димәк шушы юлга бастың. Син Аллаһтан гафу сорыйсың. Чөнки Аллаһ Тәгалә горурланып әйтер икән фәрештәләренә: "Бу кылым минем ризалыгым өчен генә уразаны тотты. Аның уразасын язып куегыз, әҗерен, бүләген үзем бирермен" диде кыямәт көнендә. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы тоткан уразаларыбызны кабуллардан кылсын. Кемнәр тота алмады, Аллаһ Тәгалә гафу итсен. Аллаһ Тәгалә киләсе елларда уразаларны тотырга насыйп әйләсен, намазларга басырга насыйп әйләнәсен иншалла. Бергәләп шушылай дәвам итеп, үзебезнең динебезне күтәреп, алга алып барып, балаларыбызга шушы матур динне бүләк буларак тапшырырга насыйп әйләсен иншалла.
Haydagız hozir Qur'on o'qirmiz ham duo qilarmiz inshaalloh. Oshlarga duo. Alhamdulillahillazi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. As-salatu was-salamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya rabbal alamin ya hayy ya qayyum. Fusata ashbu kelgan iftar majlislarin kam niyatlar mumkinlar shu niyatlarni bila Allohdan qil. Biz rizqlarimizni barabarina o'zlariga